Мәңге сүнмәс йолдыз. Бу шигырьне язган Мөршидә Шәрифуллина. Күпер авылы. Мәктәп директоры. 2006 ел. Җәмһүриятемнең данлы сандугачы, ак калфаклы кызы Мансара. Гомер йомгагымны кире сүтсәм, күңелемне һаман Мансара. Гашыр башы, чал Казаныбызда җырга, моңга гашыйк гаиләдә аваз сала бер кыз бу дөньяга. Эз калдырырга якты галәмдә. Ана сөте белән керә аңарга Җәйгән чишмәсендәге моңы белән халкыбызның моңлы җырлары. Матур әдәбият укып, театрга йөреп, үтә аның бала еллары. 6 яшьлек Бибисара Үзе уйный, тарта Стелласын, татар тальянын. Гасыр аша безгә җиткерергә татар халкыбызның бар моңын. Мөгаллимә Бибисарага насыйп була. Рус егеттә уйнарга хан кызын. Милләтебез зыялылары Ибрагимов, Әмирханнар күрә шунда гасырларга туачак йолдызын. Мәскәү. Консерватория. Тырыш хезмәт. Бибисара таба шунда газизен. Мәңгелеккә даның калачак, дип Станиславский әйтә үз сүзен. Казаныбызда беренче операны да алар иҗат итә бергәләп. Газиз Айдарский җитәкче режиссер, Сара апабыз җырчы күбәләк. Халык алкышлары, зур сәхнәләр, яраткан Азигы, кызы һәм эше. Бәхет сукмаклары эзләсен, сизә алдың микән син, кеше? Сусаучыга су бирмәгән кебек Бибисарага сәхнә ябыла. Тик бирешми, ак калфаклы ханым композитор булып таныла. Бәйрәм концертларга чакырмыйлар милләтемнең моңлы Сарасын. Уйларда аның ялгыз моңланганын хәзер инде кем сарасын. Концертмейстер итеп эшкә алалар композитор, җырчы Бибисараны. Горур булып, бирешмичә үтә ул язмышындагы шушы араны. Җигән, Җиргән чишмәсендәге моңы белән әсир итеп барлык дөньяны, хәзер барыбызга да билгеле ак калфаклы кызыбыз даны. Халкым мәхәббәте, табигате көч биргәндер Сара апама. Гомер йомгагының эше данлыклы, үзе китте, ләкин моңы кала. Бик әйбәт кеше.